Падишаһ байларда. Сандугач сайрыйдыр кайларда. Көлке бу падишаһ байларда. Уеннарда шулай кирәк биеп күңел ачарга, Уеннарда шулай кирәк биеп күңел ачарга. Биек тауга менмәс идем, биек тауга атларым. Тамырдан биетмәс идем, тамырдан бер чакларым. Тамырдан биетмәс идем, тамырдан бер чакларым. Бик олы бәйрәм. Бүген бу залда гына түгел, бөтен Россиядә Геннадий Макаровның туган көнен юбилеен бәйрәм итәләр. Мин шаяртып әйтмим. Бүген Россиядә мәдәният хезмәткәрләре көне. Моннан төгәл 5 ел элек Россия президенты Владимир Владимирович Путин үзенең указы белән Геннадий Макаровның туган көнен бөтен Россиядә мәдәният хезмәткәрләре көне дип игълан итте. Ә инде чынлап та сөйләсәк, чыннан да бүген бәйрәм. Бу Геннадий синең генә бәйрәм түгел, бу бөтен татар халкының, бөтен керәшен кавеменең бик олы бәйрәме. Татар халкы бик бай халык. Матди яктан да бай, рухи яктан да бай, рухи яктан бигрәк тә бай, чөнки без бик төрле. Безнең менә инде атап үттеләр бүген, безнең Казан татарларыбыз да бар, Әстерханныкы да бар, Себернеке дә бар, Кырымы бар, Украинада яшиләр безнең, Финляндиядә яшиләр, Төркиядә дә, Австралиядә, Кытайда да, Япониядә, кайда гына юк. Һәм безнең менә шушындый букетның, милләтебезнең олы, гүзәл букетының керәшен дигән искиткеч гүзәл бер бизәге бар, чәчәге бар. Һәм без бүген керәшен халкының, керәшен кавеменең затлы егетен, аңлы егетен, мәгънәле егетен үзенең туган көне юбилей белән котларга дип җыелдык. Мамадыш районында Җөри авылында искиткеч матур дөньяда булмаган Сабантуй Петрау бәйрәме үткәрелде. Шунда бер заманны бардык без Туфан ага Миңнуллин белән баргач карап-карап тордым да Сабантуйга мин менә шушындый дүрт юллык кына шигырь яздым Геннадий. Ярым шаярып, ярым җитди итеп, аның әгәр дә уйлап карасаң, төбендә шактый гына мәгънә дә ята кебек, дүрт кенә юл ул. Җөридә язылган дүрт юллык шигырь. Сабан туйда карап торам, татар башкорт көрәшен, татар башкорт хәлдән тайды, батыр калды керәшен. Чыннан да, менә бүген безнең гимназиябез батыр калды. Ул батыр егет, бу үзенең юбилеен бик зур уңышлар белән, бик зур җиңүләр белән каршы ала. Юбилеем котлы булсын, гимназия, киләчәктә шулай бергә-бергә яшәргә, бергә-бергә кулга-кул төшеп, алга барырга һәм үзебезнең халкыбызны дөньяга чыгарырга язсын.